Нәрсә ул тәүхид? Тәүхиднең телдәге мәгънәсе нәрсәне дә, кемне дә булса бер итү, берләү. Шәригатьтәге мәгънәсе бары тик Аллаһка гына хас булган нәрсәләрдә аның гына бердән-бер икәнлеген тану. Булсын ул Раббылыкта, тәүхид әр-рубубия, илаһияттә, тәүхид әл-улуһия, исем-сыйфатларда, тәүхид әл-әсма вәс-сыйфат. Тәүхид Аллаһ Тәгаләнең бердән-бер икәнлеген, аның бер нинди дә тиңдәше, ширеге, ягъни ярдәмчеләре, ул-кызлары, хатыны һәм башкалар юк икәнен өйрәтә торган фән. Галимнәребез Ҡуръанны өйрәнгәннән соң, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең бердән-бер икәнлеген, ғибәдәтләребездә бары тик аны гына берләргә кирәклеген, аның бар нәрсәдән дә 3 нәрсәдә аерылып торганын күрсәтә дигән нәтиҗәгә килгәннәр һәм тәүхидне 3 төрле була дигәннәр. Кыскача гына шуларны карап китик.